Бисмилlah, алхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва аля алихи ва сахби ва ман валя. Соңгы арада бик күп сораулар туганнар арасындагы мөгамәлә турында. Туганнар белән аралашу, бер-беребезгә йөрешү, бер-беребез белән инде кунакка йөрешү, хәлләребезне белешү турында. Әлбәттә, авыл җирендә әлеге мәсьәләләр әле аның кадәр үк кискен түгел. Авыл җирендә халык ничектер бердәм аралашып, бер-берсенең хәлләрен белешә. Анда да барыбер инде замана килеп җитә, бер-берсе арасына киртә кору, бер кишәрлек өчен ызгышу, ләкин шәһәр җирендә, шәһәрләрдә халык ничек яши соң? Бер-берсенең хәлен беләме? Бер-берсе белән күрешәме? Әлбәттә, ишетергә туры килә, бер подъездда, кара-каршы яшәүче фатирларда кемдер үлеп ята, аның үлгәнен исе чыккач яки инде күпмедер вакыт күренми торгач кына беләләр. Хәтта гомумән алганда каршы якта кем яши, нинди гаилә ул, нинди кешеләр ул, әлбәттә аралашу җитми. Ул гына да түгел, менә туганнар арасында күрешү, аралашу, бер-берсенең хәлен белеп торышу. Ни өчен шушындый хәлгә килеп җиттек соң? Ни өчен бер-беребезнең хәлен белмибез? Нәрсә безгә киртә була? Әлбәттә инде менә монда искә аласы килә бәхет мәсьәләсен. Бәхет төшенчәсенә килгәндә мин күбрәк сорау бирергә яратам. Сез ничек уйлыйсыз, нәрсә ул бәхет? Мәсәлән, сез үзегез дә әлеге сорауга җавап бирәсездер күңелдән. Нәрсә соң ул бәхет? Сәламәтлек бәхетме, әллә сәламәт булмау бәхетме? Байлык бәхетме, әллә фәкыйрьлек бәхетме? Гаилә бәхетме, әллә инде ялгызлык бәхетме? Балалар бәхетме, әллә балалар булмау бәхетме? Монда төрле кеше төрлечә җавап бирә. Әлбәттә, сәламәт кеше бәхетле дибез, ләкин сәламәт булмаган кеше ул нәрсә? Аның бәхетле булырга хакы юкмы? Әлбәттә, ул да бәхетле була ала. Бай кеше бәхетсез дип әйтүчеләр бик күп. Ә нишләп бай кеше бәхетсез булырга тиеш? Хәзерге көндә күбебез байлар. Чөнки без иртәгә нәрсә ашарбыз микән дип түгел, иртәгә нәрсә ашыйм микән дип уйлыйбыз. Менә бит сорау ничек куела. Фәкыйрьлек бәхетме, җәмәгать? Әгәр дә кеше булганы шөкер итә алса, әлбәттә ул бәхетле. Шуннан инде гаилә бәхет дип әйтәбез, ә гаиләсез кеше бәхетсез булырга тиешме? Балалар бәхет дип әйтәбез, баласыз кеше бәхетсез булырга тиешме? Бәхет гомумән башкача аңлатыла. Әгәр дә сиңа шатлык, сөенеч килә икән, Аллаһка шөкер. Әлеге шатлык, сөенеч, әлеге ирешүләрем миңа Аллаһ Раббымның бер бүләге дип Раббыңа шөкер итә алсаң. Әгәр дә сиңа кайгы, хәсрәт килгәндә, бу Раббымның миңа бер сынавы һәм ул моны үзе үткәрәчәк, хәерлесе белән үтсен дип Раббыңа өметләнеп, аңа ялвара алсаң, аннан сорый алсаң, менә шушындый кеше бәхетле. Ягъни тормышыбызда ак полоса, кара полоса. Юк ул җәмәгать кара полоса. Бар һәрвакыт ак полоса. Фәкать без аны үзебезгә кара итәбез, кара куябыз.